Әлеге генә вакыт көткән арада Кремльгә барып кайттык. Анда менә ниләр юллар бар, велосипедлар өчен. Без Горки ягында торабыз. Анда ни юк, условиялар юк дип әйтә. Бар тик үзәктә генә бар дип әйтәсез. Үзәктә генә бар, үзәктә генә бар. Гомумән условиялар юк. Юл, велосипед юл ясар өчен башта автомобиль юлы булырга тиеш инде, яхшы. Ул юллар бит бездә юк. Бик җимерек юллар. Ә менә шул юллардагы Тегендә шөкер, монда шөкер. Шәһәр хакимияте җитәкчелегенә нәрсә әйтер идегез, велосипедчы буларак? Буларак. Ясасыннар, күбрәк юллар. Центрда гына түгел, башка якларда да.